Ай, Рәзилә, кер юу машинасы ватылган бит. Әйдә, Ату, кул белән юыйк. Әйдә, киттек. Хәерле көн, дуслар! Татарстан журналының Әбидә кунакта тапшыруы бүген Биектау районының Дөбьяз авылына килде. Һәм без авылның иң уңган, иң сөйкемле, өч бала тәрбияләп үстергән Гөлсем апа Адаеваларда. Гөлсем апа, исәннәрмесез? Исәнмесез! Гөлсем апа, без инде хәзер менә шулай берничә елдан бирле элеккеге шөгыльләрне барлыйбыз һәм сез бүген безгә бит инде вәгъдә бирдегез кер юып күрсәтергә элеккечә. Менә бүген бит инде кер юу машиналары һәр йортта да бар. Ә элек сез ничек кер юа идегез? Эләгәндә жудык балалар. Озын эләгәндә бар ие. Име? Э, менә болай иттереп куелган, тимердән эшләгән агач эле нидә бар ие. Озын. Менә шунда жудык. Ә җылгага барып чайка чай кыйдырыйк. Менә шушы эшләрне бүген без эшләп күрсәтербез. Кызлар менә Рәзилә белән Ризәлә, алар инде сезгә кунакка килделәр. Менә оныклар дип үзегезнең оныкларыгыз дип кабул итегез. Эй, жарыйларым, менә бит. Әни карап үстерде балалар. Сәгать менә тапканнан соң өч ай бирделәр миңа бары. Әйе, апаның да игезәк кызлары бар бит. Әйе, берсе Казанда бала карый. Әйе. Укырган җир, Менә шул. Шулай итеп, менә эшне башлыйбыз инде хәзер. Әйдәгез, хәерле сәгатьтә. Әбекәй, ә сез керне нәрсә белән юасыз игез? Кызым, сабын белән жудык. Сабын. Кер сабыны белән. Кел, келне дә салабыз. Келнең абан кичтән калдыралар, су салып, чиләккә име кел белән. Ул утыра кел, чтобы суга аның ние чыксын. Аны андары сөзәләр дә менә шулай итеп юалар. Тагаракта чылкыйбыз инде. Менә теге жуабыз тагаракта. Көл шулай агартамы? Ул агарта да, чистарта да инде ул. Әбекәй, ә, ә, сабын белән ышкыйбызмы керне? Обязательно, кызым. Аның күбеге чыга. Менә шул күбегендә андары жуабыз инде керне бик әйбәтләп. Рәзилә, әйдә юабызмы инде? Әйдәгез, башлыйк. Болаймы? Шулай, шулай, кызым. Болай бит таба салып. Инде монда сезгә җайсыз ул. Нәзләмә юып карыйсыңмы? Әйдә. Ә кер тактасын кайчан алабыз? Бу кер тактасы әле безнең заманга гына килде ул. Әбиләр заманында безнең яшь вакытта юк ул балакай. Әнә шулай итеп мондый тагарак, шуңа керне салабыз, су и сабын белән болай. Шулай ышкыйбыз. Ие, шулай ышкыйбыз. Менә балалар тагара кабыны саладыр егын димә. Шуннан керне алабыз да, менә ышкыйбыз, ышкыйбыз, ышкыйбыз. Менә шуннан сыгып алабыз. Шуннан андары чыйкыйбыз инде, ул бетергәч кер бик күп була ул. Әйдәгез ышкып карыйк. Бир, бир әйдә. Менә тукта. Әйдәгез без. Тукта, тотып тор. Менә. Менә шулай. Менә шулай ышкыйсың аны, кызым. Әйләндереп, әйләндереп керне. Менә бу җагыннан гына түгел, Ни, бөтен эше чтобы ышкылырга тиеш аның. Менә сарушкалар жуабыз, күлмәкләр жуабыз. Ике, ике чиләк тула. Ике чиләкме? Ие, балакаем. Көн саен керүмибез бит, атнага бер, җа ун көнгә бер ул әле. Ул вакытта әниләр колхозда эшли, әтиләр эшли. Шуңа күрә аларның киемнәре карала. Без бит, ә сез кечкенә булганда да үзегез юдыгызмы? Кечкенә дип бик кечкенә булмадым инде, менә мин дә 5 классларда керүдек инде без балакаем. Әле ул керне түбәнгә кереп, бездән елгада су агадыр ие. Менә монда гына безнең шунда ие. Шунда барып керчене чыгап кайтабыз. Әниләр безне шунда җибәрә. Менә монда Шуның өстендә колхоз, анда гәрәнтәләр үсә. Без керне жуып бетерәбез дә, шыпырт кына бабай күрмәгәндә дип, бер-ике гәрәнтә алып ашыйбыз. Ә нәрсә ул гәрәнтә? Менә, менә мондыйрак булып үсә инде ул. Кишер түгел, кишергә ошамаган ул. Аның төсе яшь, вишнирәк була, бусы ак. Ул бик тәмле, аны дуңгызларга ашарга утырталар иде колхоз. Дуңгыз асраган колхозлар. Менә шуны бер-икене бабай күрмәсә дә, әзрәк кенә ашыйлар инде. Ашасы килә ич. Ул вакытта ашарга җүләп юк инде ул, балалар, җаныйларым, сез бик бәхетле. Әбекәй, менә бу селте суымы? Ие, кызым. Менә шушындый телне салалар да, аны бер атна утырталар только. Бер атнамы? Ие, ул суда утыра. Бер атна. Һәм күмер шулай көле төшәме? Төшә инде ул шунда, ие, потому что аның бөтен ие чыгарга тиеш. Менә шуннан аны сөзәбез инде. Сөзгәннән соң баш җуарга да ярый ул, кергә салып җуарга да ярый. Ә бит чуклы килеш башка салып булмый. Әйе. Менә аның специаль иләге була. Иләге дә була. Була, иләк, иләктән сизәсең. Ул тимер иләк була. Менә шулай. Бигрәк ул Менә бу мондый түгел. Менә ул Зуррак менә мондый ия, име? Шуңа бит тишекләр тишелеп беткән. И менә шуннан саласың. Булды, әбекәй, агарды инде бу. Агарды. Менә хәзер аны әйбәтләп икенче чиста су белән чыйкыйбыз. Әле чыкасы да бар. Обязательно. А то бу сабынлы бит, кызым. Әйе. Ие, менә шуннан соң чиста суда бер генә кат түгел әле даже. Ике кат. Әбекәй, бу нәрсә? Бусы ак кал, кызым. Бусы сырлы бәләк. Әйе. Менә бит, күрәсезме? Әйе. Менә Ә шул. нишлиләр аның белән? Менә шуның белән бит. Менә монда керне тереп куябыз, и шушының белән. Үтүк юк ич ул вакытта балакаем. Менә шуңа күрә, чтобы тигез булсын, әйбәт булсын. Менә шулай иттереп, калын иттереп тереп куясың инде аны. Бу юка. Менә шуннан мондый зур өстәлгә куясың. Аның специальный өстәле дә бар ие. Менә шулай итә, шулай итә барасың, менә. Бик авыр әйбер ул. Менә, менә шушылай итә, шушылай итә барасың. Көч кирәк бит аңа. Көч кирәк тә, ие. Менә аны әле әниләр, минем әни бик чистае, әле болай итә дә, хәзер моны алып бетерә дә. Бу эшләнеп беткәнме? Эшләнеп бетмәсә, икенче кат, тегесе икенче катын җәеп, аны да үтүклисең. Әбекәй, мин дә эшләп карыйм әле. Кара, кызым, кара. Менә мин тотып торам сиңа булышып. Менә болаймы? И, и, менә шушылайга таба кил, шулай, шулай. Тегелегә дә бар, болайга да таба кил. Менә шулай итеп алып кайта инде басудан. Эшләп кара. Иле Булдыдыр инде бу. Булды инде, кызым, булды. Әйе. Бу монда берәү генә ич инде, өйдә күп инде ул. Кадерле дуслар, инде безнең керләр юылды, чиләктә көтеп тора, чишмәгә барачак кызыр, кызлар хәзер чишмәгә чайкарга. Гөлсем апа, сезгә бик зур рәхмәт. Менә бер сәгать буе сезгә ихластан сокланып тордым, машалла. Шуның кадәр егәрлесез, шуның кадәр субханалла, зиһенле. Яшегезне әйтсәк ярыймы? Ярый. Нич Гөлсем апага безнең 88 яшь, кадерле дуслар. Менә ул шуның хәтле яхшы әле сакланган, субханалла. Беренчедән, аңа үз яшен биреп булмый. Икенчедән, ул бөтен нәрсәне белә. Физик яктан да әле кызлар шикелле йөгереп йөри. Аннары, Гөлсем апа, сезнең нәселегез дә шундый булгандыр дип уйлыйм. Шулай, безнекеләр шундый. Яшь булып калуның сере шундадыр да. Шундадыр, ие. Әтием дә әйбәт булды, әнием дә әйбәт булды, ирем дә әйбәт булды минем. Мин Әлфия Абзалова да җырлыйдыр яны, Зифа Басыйрова да Кар урман дигән җырны җырладым. Менә аның Илһам абый да. Аның беренче әле Илһам да җырлый ди. Әле беренче ние үземдә дә. Кар урманнарга керәм мин, сызылып таңнар атканда. Кар урман аша кошлар сайраса, башлар адаша. Менә аның беренче куплетын беләм мин. Әйдә шуны җырлап күрсәтегез безгә дә, Гөлсем апа. Туган җиремә сөйгән авылым. Менә бигрәк якын беткән табак күңелгә. Әфәрин! Гөлсем апа, әфәрин, бик зур рәхмәт сезгә. Менә шушындый итеп истәлекләрегез белән бүлешкәнегез өчен, кызларны яңа шөгыльгә өйрәткәнегез өчен, укучыларыбызга менә шушы борынгы истәлекләрне яңартканыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт, мине зурлап килгәнгә. Әнә болар белән инде мин җырладым инде. Әле картлар көнендә дә упши җырладык, чәйләр эчеп. Кадерле дусларыбыз, безгә язылыгыз, безне карагыз. Киләсе очрашуларга кадәр хушыгыз! Сау булыгыз! Без бүген яңа сүзләр өйрәндек. Сөлте суы, сырлы бәләк, Кер юу өчен такта.